Татарчада сөйләп куйык. Милләттәшләр әйтер бу нәрсә урысча сөйли, казаклар турында сөйли, татарлар турында сөйләми дип. Казак халкы безнең тугандаш халык. Теләсә тыңлар, аңлар, алар миңа хатта кайсы вакытта язалар. Татарча сөйлә ди, без аңларбыз дип, менә кайсы сүзләрне, күп сүзләрне аңлыйлар инде, төшенәләр ягъни. Менә үч туган дип әйтәләр инде, троюрный апабызда торам. Мен әйтәм, әник, мен әйтәм, син татарчалай белмисең. Ул әйтә, безнең гаиләдә ди, куркалар татарча без белән сөйләшергә, чөнки алар ата-бабаларын утыртканнар, хатта берсе апаларын поездга теге ссылка дип әйтәләр, шунда алып китергә җыйганнар. Бу аларны озатырга барган поездга хатта вокзалда аны тотып утыртып җибәргәннәр, хатта план тутырырга дип. Күрдегез, ничек татарларны мыскыллаганнар монда. Төстүбә, ягъни Сол Илецкида. Ул да әйтә, бездә ата-аналарыбыз ди үз ара татарча сөйләште, безне татарча өйрәтмәде ди, чөнки бездә бала бит ул теге әйтәләр. Бала булган йортта карак булмый ди. В доме, где есть ребенок, нет вора ди. Шуның шикелле алар куркканнан балалар әйтеп салыр да бер нәрсә, буларны утыртыр дип, шуңа күрә алар татарча балалар белән сөйләшмәгән. Мин хатта Одессада абыем шул җиңгигә әйткән, нигә балаларны алар кызларыннан сорады мин алар, нигә племянница дип әйтәләр инде бездә шул теге. Нигә татарча белмисез? Әтиәнигез белә бит. Алар ди безне өйрәтмәделәр, үзара сөйләшкәндә без аңламасын дип. Нигә алар шаяртып әйтәсе килә, кычкырмаган, бездә бит кайсы кеше әйтми инде милләтен, кычкыралар. Урысча сөйлә, мин төшенмим дип, шуның шикелле нигә кычкырмаган ата-анасына? Урысча сөйләгез дип. Татарча сөйләшкәннәр ата-анасы. Шуңа күрә без өйрәнмәдек ди, ана телендә шулай ди. Менә шул нәтиҗәсендә килеп чыкты. Берсе хатта җиңги абыебыз вафат булгач, кызы яза миңа, урысча яза инде. Абый ди, сез ди бер менә Одессада гел килеп тордыгыз, еш кешеләр белән очраштыгыз, анда имеш шул бер татарларны белмисезме, әниебезне күңелсезләп йөри ди, сөйләшергә ди. Мин уйлап торам, вакытында бит булган мөмкин татарга кияүгә бирергә. Ул хатта ышанмасыз, менә минем авылда ул исән вафат булган бер абыемның бер туган, шуның хатынының туганнары булып чыкты. Күрдегезме? Урысча әйтә бит, как тесен мир ди. Дөнья ничек инде тар дөнья. Татарлар, күрдегезме, менә туганнары шунда Одесса. Ул ди егет ди, әйтерсең туганнар алар дип, минем кызы белән йөрде, бер туган шикелле ди. Шуңа күрә дигән була. Акчасы әз булгандыр ул. Акчасы булса, эшләсә, күп акча тапса, бәлки алай нитмәсе. Шулдыр бу сәбәбе мин. Хәзер инде мин Одессага җибәрмиләр инде. Мин аларны инде яманлап әйтсәм дә ярый инде. Элек әйтергә булмыйдыр. Хәзер бәрбер яхшы әйтсәң дә, яман әйтсәң дә, анда кертмиләр инде. Молдовага бәлки кертерләр анда. Мин аларга президентларга турыдан хат җибәрсәм, ачык хатны, ул миңа бәлки тыя алмаслар. Кертерләр Молдовага, Гагаузига барырга. Одессага белмим. Безнең паспорт белән дә кертерләр микән? Мин шуңа күрә чизгән шикелле. Инде 88 елында булдым, мәсәлән, 2004 елны булдым мин аларда. Шунасын 2005 елны январьда булдым инде алайса. Шунасын 2009, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, хатта 19да булдым, 18 булдым инде. Ел сайын булдым анда. Бер елны хатта 2 ай тордым анда. Булай 2-3 атна торадыр. Булай 2 ай утырдым. Хәзер инде барып булмый, кызганычка каршы. Шуны әйтәсе килә, җәмәгать. Туган тел турынан бездә милли концепция булырга тиеш. Халыктан турга тиеш, халык тарафыннан ул. Сез карашыгыз буенча кирәкме безгә татар теле?
ничек сакларга? Сез нинди фикердә торасыз шул мәсьәлә буенча? Шул фикерләрегез белән уртаклашагыз, мен менә рәхмәтне белдерим сезгә. Белмим, менә кайсы вакытта мин үзем фикерне әйтсәм, кеше әйтер, менә үзеннәлекмә куеп тик фикере белән уртаклаша да тора. Шуңа күрә мин сезнең фикерегезне беләсем килә, телебезне сакларга кирәкме, ана телен сакларга кирәкме, әллә без әйдә телләребезне онытып урыс теленә күчикме? Менә нинди фикердә торасыз, нинди теге әйтәләр бит точка зрения. Бездә ничек әйтергә инде, караш ноктасымы? Вот, яри шун белән җәмәгать бәлки җитеп торыр, аты сез туган телдә тыңлап, кайсы ниләрне аңлап җитмәссез, җөмләләрне аңламассыз. Шуңа күрә мин инде шул кабатлап әйтәм дә, туган телебез киләчәге хакын кайгыртырга сезнең менә максатыгыз бармы, әллә сез битарафмы безнең туган телебезгә? Безнең ата-бабаларыбыздан калган мирас шул, бай мирас телебез. Шуны сакларга көч куярга кирәкме? Әллә кирәкмиме? Шундый фикер, мин төп фикер шушында куясым килгән. Төп сорау. Сау булыгыз.